Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россия һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты, танылган композитор Резида Ахиярова. Резида ханым, исәнмесез. Исәнмесез. Резида ханым, менә картина языр өчен рәссамга һичшиксез күрәргә кирәк. Күрү сәләте кирәк. Ә менә композиторга ишетү сәләте генә җитәме көй языр өчен? Ишетү сәләте дә әлбәттә кирәк. Әлбәттә кирәк, ниндидер менә белем, бик күп белем кирәк язганда. Чөнки без бит нәрсәгәдер таянып язабыз. Һәм кирәк әлбәттә үзенчәлегеңне ничектер күрсәтү кирәк. Ул үзенчәлек ничектер үз-үзеннән килеп чыга. Чөнки аны тәрбияләп булмый. Ул я бар, я юк. Әлбәттә талант кирәк. Музыкант буласың килсә, рәссам буласың килсә, ансыз ярамый. Тормышны белү кирәк. Табигатны ярату кирәк. Гомумән ниндидер менә күңелдә моң кирәк. Моң кирәк. Бик күп нәрсәләр кирәк. Ягъни ул теге, мәсәлән, композитор кеше ишетергә дә тиеш, тотып карарга да тиеш, ничектер әйеме, күрергә дә нәрсәдер, ул да бит ниндидер хисләр уятырга тиеш. Тәэсирләр кирәк, бик күп тәэсирләр кирәк. Әйтәм бит, ул менә ничектер тупланып, шул күңелгә моң булып әверелә. Шулай дип әйтергә мөмкин. Менә әгәр дә без дөнья масштабында карасак, бу инде минем фикерем генә түгел, безнең дөнья күләмендә танылган хатын-кыз композиторларыбыз бер карасаң бик аз икән. Бармак белән генә санарлык дип әйтергә. Мәсәлән, минем күңелемә инде үзебезнең милләттәшебез, якташыбыз София Гобайдуллина килә. Шуннан башка мин гафу итегез, башка кешеләрне атый алмыйм, хатын-кызларны. Татар милләтеннән шулай. Карасаң, гел ир-затлары. Ир-затлар. Менә ялгышмасам, сез дә бит яшь чагыгызда әниегез белән бик яшь бәхәскә керә торган булгансыз. Композитор ул хатын-кыз һөнәре түгел, ул ир-ат һөнәре дигән. Менә бу фикерегез сезнең әле үзгәрдеме, әллә инде шул фикердә калдыгызмы? Мин шул фикердә калам. Күбесенчә үзем композитор булсам да, чөнки бик характер булырга тиеш кешеләр. Шундый үзеңнең максатыңа ирешү кирәк. Ул һәр теге музыка яза торган хатын-кыз композитор булырга бик авыр. Бик күп нәрсәләр кирәк. Барыбер ул ирләр һөнәре булып кала минем өчен. Чөнки аның йөге барыбер ирләргә хас. Шулай дип уйлыйм мин. Шуңа күрә дә ул композиторлар шундый чын серьезный музыка язган композитор хатын-кызлар. Алар чынлап та бик аз. Менә безнең инде сез әйттегез, София ханым Гобайдуллина, ул бөтен дөнья масштабында шундый күренекле композитор. Андый композиторлар бик аз. Әйтик, менә Александр Пахматов ул безнең илдә күбесенчә шундый яратылган аның музыкасы. Анда Людмила Лядова бар иде совет заманында. Хәзер дә ул исән. Ул бик талантлы кеше әлбәттә. Инде андый шәхесләр бик аз. Үзен күрсәткән, шулай шәхес булган. Әмма ләкин менә аңа да карамастан, соңгы вакыт безнең менә татар музыкасына бик күп дип инде санарлык әлбәттә. Хатын-кызлар килә. Күбесенчә. Бу нәрсә белән аңлатыла икән? Әллә безнең вектор үзгәрәме икән? Менә ирләр килде, композиторлар, ир-атлар дип әйтик, хәзер инде хатын-кызлар. Беләсезме, ул минем өчен дә ул бик сәер ул нәрсә. Чөнки безнең профессиябыз, безнең менә композиторлык һөнәребез ул бик катлаулы.
Но соңгы вакытта ирләр килүен мин аңлатам, перестройка заманында ничектер менә ул материаль яктан бик еракта, бик әстүләнә торган профессиягә әйләнеп китте. Элек бит совет заманында теге елларны ул бик шундый әйбәт кенә матди яктан иде. Һәм мин уйлыйм, идеологиядә бәлки бераз тәэсир итә дип. Төрле нәрсәләр тәэсир итә. Менә сез бүгенге көндә ирекле рәссам дип әйтик инде, ирекле иҗат кешесе. Җиңелме сезгә яшәү? Ирекле булып? Җиңел дә түгел, авыр да түгел ул яктан. Әмма сезнең күңел халәтегез, сез күңелегез белән үзегез шуңа канәгатьме? Мин күңелем белән канәгать. Мин консерваторияны бетергәч, бераз бер ел филармониядә эшләдем, симфоник оркестрының редакторы булып. Аннары бераз музыка укыттым, музыка мәктәбендә композиция укыттым. Әмма ләкин мин шул ук заманнан, 80-нче еллардан мин ирекле иҗат итәм. Белүемчә, Резда ханым, сезнең менә бүгенге чор композиторлары арасында кумирыгыз юк. Һәрхәлдә сез бер интервьюгызда шулай дигәнсез. Кумирлар юк, әмма ләкин миңа нәрсәдер ошаган, аларның әсәрләре ошаган, андый композиторлар бар. Ул әйтсәм инде былай конкретно шул шәхесләрне, ул Гия Кончели, грузин композиторы. Аның кайбер әсәрләре миңа ниндидер тәэсир шундый калдырган әсәрләр. Авет Тартарян, ул армян композиторы. Белмим, ул хәзер исәнме, юкмы, но күптән түгел аның симфониялары, әле яңгырыйдыр яңа язган симфониялары. Караманов дигән композитор, ул Севастопольдә яши, аның әсәрләре бик ишетелми артык. Бәлки чит илләрдә күбрәк аны башкаралардыр. Монда ул бер генә концерт биргән иде менә безнең Татарстанда, ул гасыр башында каядыр, шул беренче еллар. Ул менә безнең теге якын зарубежье дигән илләр. Мәскәүдә мин андый композиторларны әйтә алмыйм. Инде менә бәлки Прибалт композиторлары, кайбер композиторлар, мәсәлән, Арва Пиарт, бүтәннәрне, аларның музыкасын мин бик үрнәк иттереп үземә алам дип, бик теге таянам, ничектер менә тетрәндерә ул аларның әсәрләре, андый әсәрләр юк шул. Менә бүгенге көндә үзе көй язып, аны ничектер менә сәхнәдә яңгыраган кайбер кешеләребез дә безнең мин композитор дип үзләренә исем тагучылар бар. Инде ул үзен композитор дигәч, аның көе яңгырагачыннан тамашачы да аны ничектер менә үзенә композитор дип ул кешене кабул итә. Барып композиторлар үзешчәннәр, профессионаллар. Менә алар арасында нинди аерма бар сезнеңчә? Нәрсә белән аерыла профессионал композитор белән үзешчән композиторның аермасы? Мин уйлыйм, бик зур белем аларга кирәк. Чын профессионал композитор буласың килсә. Біз бит менә бик бала чактан бик зур юл үтәбез. Үзебезнең менә ничектер менә бала чакны бәлки бала булып та уйнап та бетермибез. Менә 6 яшьтән музыка мәктәбенә керәбез. Анда укыйбыз. Аннары музыка училищесенә, хәзер инде музыкаль киллият дип әйтәләр аны. Музыка училищесенә керәбез. Аннары консерваториядә, музыка училищесендә 4 ел. Аннары консерваториядә 5 ел без укыйбыз. Аннары күбесенчә аспирантурада 3 ел. Үзегез менә санагыз, шул ягъни баскычлап, һәр баскычның үзенең дәрәҗәсе бар. Ул һәрбер баскыч белем бирә. Музыка мәктәбендә бер белем, аннары профессионал белем инде, училищеда, консерваториядә.
бик күп укырга кирәк. Шулай да менә Резда ханым, Композитор буласың теләсәң. уку ансы шын мәгънәсендә теге менә шушы этапны үтмичә торып, син профессионал композитор дигән исемне ала алмыйсың. Ә менә тыштан карап торганда бит, менә бу профессионал композитор, менә бусы үз өчен композитор дип аера торган аның билгеләре юк, шулай бит. Әлбәттә, Нәкъ менә шушы белем ягыннан дип әйтик. белем ягыннан. Белем ягыннан һәм иҗат мәсьәләсендә аерма сизеләме? Беләсезме, сизелә нәрсәдә ул аерма. Менә бу үзешчән композиторлар, мин аларның кайберләренең бик матур көйләрен яратам. Анда бик матур җырлар бар. Алар күбезенчә җыр яза. Эстрада Аерма жанры. шунда. Менә зур күләмле шундый әсәрләр язасың килсә, Әлбәттә. симфониялар, зур күләмле опера, балетлар. Үзешчән композитор аны яза алмый. Ничек тә менә тырышса да, чөнки аның ул белемләр сеңмәгән. Ягъни безнең үзешчән композиторларның планкасы ул эстрада язу. җыр жанры күбрәк. Халыкчан, эстрада җырлар. Җырда шикләнә аларның менә Иҗатлары. профессионаллыгы дип әйтермен. Менә әйтегез әле, Резда ханым, теләсә кайсы музыкаль әсәрне дип әйтик, җырмы ул, симфоник әсәрме, инструменталовка теге әсәрме ул әйме, язар өчен иң беренче, иң мөһиме нәрсә булырга тиеш композитор өчен? Фикер булырга тиеш. Нәрсәгә ул язылырга тиеш ул әсәр? Минем өчен. Менә мин бушка гына менә просто языйм әле шундый әсәр, бернинди плансыз мин тотынмыйм. Ниндидер план булырга тиеш минем өчен. Нәрсәгәдер ул нинди кешеләргә, кайда ул яңгырарга тиеш ул әсәр. Ниндидер заказмы, нәрсәме, яисә берәр башкаручының теләге булырга тиеш. Шунда миңа фикердә килә, илһам да килә, бөтен нәрсә ничектер тоташа. Ягъни ниндидер бер тышкы этәргеч сезгә булырга Тышкы тиеш. этәргеч булырга тиеш. Мин уйлыйм, ул миңа гына түгел, ул һәр композиторга, һәр иҗат кешесенә андый нәрсә кирәк. Әйе. Ә менә композиторлык сәләтен дип әйтик, ачу кешедә. Ул ничек барлыкка килергә мөмкин? Ул һәрбер кешенең үзенчәлеклеме ул, әйме? Кемдер аның методикасы бармы? Менә балада композиторлык сәләтен без каян беләбез? Каян ачабыз без аны? Мин уйлыйм, байтак кына кеше сәләтле дип. Төрле һөнәрләрне алсак, менә безнең иҗат һөнәрләрен. Аны күрергә кирәк, ул сәләтне балада. Аны кем күрә ала? Я әниятиләре, аларның ничек тойгысы булса, я укытучылары ничектер тойырга тиеш. Ул бик катлаулы мәсьәлә, аны ничектер сизәргә тиеш. Теге бүтән кеше. Ул бала түгел. Чөнки бала ул үзе сизә алмый, ул әйтә алмый. Мин рәссам булам, мин архитектор булам. Кичкенә бала аны сизә алмый. Кичкенә балаларны алсак. Анда күбрәк педагоглар. Музыка мәктәбенә кичкенә балалар киләбез. Без аны белмибез. Менә сезнең мисалда менә шул җирдә име, әгәр дә сезнең әти-әниегез үз вакытында сезне музыка мәктәбенә бирмәгән булса, сезгә шул бәләкәй вакыттан ук фортепиано сатып алмаган булсалар, сез музыка юлыннан киткән булыр идегез микән? Юк, киткән булмас идем. Чөнки менә әткәй белән әнкәй Казанга күчкәч инде ул, 1-2 ел үткәч, без элек торадырык 5 яшькә кадәр Башкортстанда, Илеш районында. Алар теге Актаныш районы белән янәшә. Күршеләр. Мин әлбәттә авыл кызы, мин нәрсә музыка, мин аны ишеткән дә юк җөннәп. Балачакта теге бишек җырларын гына ишеткән бала. Бәлки халык җырларын ишеткәнмендер, сабантуйларда, ниндидер җыеннарда әткәй белән әнкәй мине алып барса. Алар мине музыка мәктәбенә бирмәсә, мин бер дә музыкант булмас идем. Ул әлбәттә менә шулай дип уйлыйм мин. Ә инде музыка мәктәбенә кергәч, әнкәй минем ничектер
сәләтемне үзе күреп алмаса, мин музыка композиция дәресләренә йөрмәстә идем. Просто скрипкада уйнар идем дә, музыка мәктәбен бетереп дәвам итер идем 10-нчы класска кадәр укуымны. Аннары берәр институтка кереп, әлбәттә мин югары белемне алыр идем. Бәлки мин хәзер берәр профессор булыр идем. Бөтенләй музыка белән бәйләнешле түгел профессияны сайлар идем. Бәлки мин тәрҗемәче булыр идем, чөнки мин 2нче класстан немец телле шундый мәктәптә Чит телләр укыдым. яратасыз. Ул мәктәп безнең өй каршында иде. Шул ук, бәлки кем булыр идем, белмим. Башкортстанның Илеш районы югары Ярмәкәй авылында сез ялгышмасам 5 яшькә кадәр яшәгәнсез. Менә балачак хатирәсе калдымы авылдан, әллә юкмы? Бик калды. Чөнки ул район, гомумән ул урыннар бик матур. Алар бит анда Агыйдел янында. Анда әрәмәләр, анда шул хәтле матур табигать, ул хәзер дә минем күз алдымда. Ул әлбәттә хәзер үзгәргәндер. Но барыбер минем менә йөрәктә алар балачак тәэсирләре гел яши. Алар бик гомумән минем иҗатыма тәэсир иткәндер дим. Чөнки без ел саен без күчсәк тә Кайтып йөрдегез. Ел сайын пароходка утырып, Башкортстанга барып, пристанда төшеп, аннары шулай ук без пароходка утырып, Казанга кайтадырык. Ул менә пароход та барган хисләр, вакытлар, заманалар, ул гел минем күз алдымда. Ул искиткеч матур табигать. Мин гомумән яратам елга, су, пароходлар, менә Елга ак пароход, җырларда җырланган әйме? Чынлап та ул менә шундый романтик хисләр, ул алар миңа бик тәэсир иткәндер дип мин уйлыйм. Алар моң биргән. Гомумән мин балачактан Башкортстанда гел татар радиосын барбыр, анда да яшәгән татарлар радио тыңлыйлар иде. Ул шул теге кичкенә генә шундый безнең кухняда булган Казанда һәрбер гаиләдә анда да шундый радиолар бар иде. Без көн сайын минең картыкай белән тәтәй диләр. Ул якларда картыкайлар гел аны кабзалар иде. Без яңалыклар тыңлыйдырык. Башкортстан яңалыклары, Татарстан яңалыклары гел музыка яңгырыйдыр. Мин шул музыканы, шул моңларны үземә сеңдереп, шулай балачактан сеңдереп яшәдем. Менә беренче тапкыр операны язарга кирешкәндә минем өчен иң мөһиме музыкаль телне сайлау булды дип искә аласыз. Аңлатып китсәгез иде, музыкаль тел. Нәрсәне күз алдында тотабыз? Нәрсәне мин тотканны әйтә алам мин. Опера сәнгате, ул бит күбесенчә менә безнең язучылар да кайбер вакыт әйтә, ул Италиядә туган жанр. Инде шундый 16-нчы гасырда күбесенчә итальян композиторлары музыкасы хәзер дә яши, бик шундый яңгырый торган безнең опера театрында, Мәскәүдә бөтен опера театрларында яңгырый торган музыка. Ул әйтик Беллини, Доницетти, Верди, Пучини, аларның опералары. Чөнки аларның искиткеч матур музыкаль теле. Алар аңлаешлы, ул тел аңлаешлы бөтен халыкларга. Музыка теле гомумән. Дөнья масштабында алар. Дөнья масштабында аларның менә оперларның музыкаль теле бик менә яратылган дип әйтик. Мин дә аларны искиткеч яратам. Безнең менә рус музыкасын карасак, кемнең опералары яңгырый? Әлбәттә ул Глинка, Иван Сусанин операсы. Әлбәттә ул Чайковскийның опералары күбесенчә. Мин Чайковскийның музыкасын, аның гомумән гениал талантын мин баш иям, ул минем кумир. Инде безнең татар музыкасына килсәк, безнең композиторлар опералар иҗат итте. Әмма ләкин алар ничектер менә безнең хәтта опера театрында да бик еш бармый торган опералар.
Сәбәп Менә нәрсәдә? әйтик, менә бүгенге көндә шул ук менә гениаль балет Шүрәле, Әйе. Фәрит Яруллинның. Шул ук Муса Жәлил Жәлил. операсы Нәҗип абый Җиһановның. Җиһановның. Бүтән әсәрләр никтер менә хәзерге Ашылып китә алмадылармы? ачылып та китә алмадылар. Алар хәзерге тамашачыга бик аларның тәләпләрен бәлки канәгатьләндермидер. Чынлап. Шулай дип әйтергә дә мөмкин. Шуңа күрә мин яза башлагач, миңа тәкъдимләр бар иде элек тә. Мин хәтмәлегенә менә тәкъдим иттеләр, мин яза башламадым. Мин отказ биргән идем кайбер сюжетларга. Шул ук Ринат Харис тәкъдим иткән. Мин чөнки сизмидрием операның ничектер менә почвасын, җирлеген. Безнең татар милләткә кирәкме ул? Гел эзләнәдер мин, ул гел уйланадыр ул темага. Шуңа күрә миңа бик әһәмиятле иде музыкаль тел табырга. Менә бүгенге көнне теге законнар белән, опера законнар белән тоташтыра торган. Шуңа күрә миңа бик катлаулы булды шул телне табырга. Мин аны таптым дип уйлыйм. Үзем өчен таптым. Һәм менә премьерадан соң ул опера безнең 2006 елда барлыкка килде. Шагыйрь мәхәббәте. Хәзер менә инде 13 ел ул бара, ул опера. Һәр ел сайын. Бик артык еш бармаса да, ел сайын ул куела, аның үзенең яратучылары бар. Тамашачысы бар. Менә димәк, ниндидер шул музыкаль телне мин таба алганмындыр дип уйлыйм. Бәлки мин ялгышамдыр. Сезнең менә бу операгызның озын гомерле булуы, ул мәсьәлә нәкъ шул сезнең тел табу аркасында килеп чыккандыр, бәлки. Бәлки, мин шулай дип. Чөнки бит безнең милли опералар, милли балетлар, үзегез әйтмешли, алар менә бер көнлек, бер еллык менә бер-ике тапкыр куелды, чыкты, шуның белән сүнде. Сүнде шул. Әгәренки менә сезнең ихтыяҗ бар икән сезнең операга. Менә сез әйтәсез үзегезнең бер интервьюда, милли операны язу ул гаять катлаулы эш дип. Тагы да катлаулы, чөнки нәрсәсе аның катлаулыгы? Катлаулыгы, беләсезме нәрсәдә? Чөнки без менә үзебезнең тел белән бәйле. Ул бит татар телендә бара. Анда әлбәттә транскрипция бара, теге бегущая строка. Бөтен милләткә аңлаешлы булсын өчен. Анда бит төрле халык утыра. Ничек нәрсә белән тагын авырлык? Безнең специфика бар, безнең музыка телендә дә. Ул пентатоникага бәйле. Әлбәттә, без менә үзебезнең теге пентатоникага гына бәйләнеп утырсак, андый опера ул татар халкында хәзер кирәк түгел. Чөнки безнең халык ул хәзер бик белемле. Безнең милләт кешеләре бөтен җир шарын гизеп йөриләр. Күп кенә илләрдә булганнары бар, бик күп слуховой опыт аларның. Аларга да ул кызыклы булмый. Чөнки чагыштырырга аларның инде базылары бар. Һәм нәрсә белән тагын бик катлаулы, алар безнең милләттәшләр, гомумән бөтен кешеләр опера театрларына бара торган, алар беләләр бик күп менә шул музыкаль классиканы. Ул классика бик зур дәрәҗәдә язылган, искиткеч матур, искиткеч планка югары. Бик югары планка. Шуңа күрә андый жанрларга тотынсаң, ниндидер бик зур кыюлык та кирәк. Һәм менә шул бөтен нәрсәне тоташтырырга кирәк. Ул бик катлаулы мәсьәлә. Милли композитор өчен. Милли композитор өчен. Менә опера сәнгатендә сезнең тагын бер фикерегезне минем әйтеп китәсем килә. Опера шундый жанр ки, ул милли мәдәнияттән читтә тора дисез. Ягъни, әгәр дә без опера сәнгатендә миллилеккә генә кирип китсәк, аның гомере булмый дигән фикерме? Миллилеккә генә кирип китсәк,
Ул опера, менә мәсәлән, каядыр бүтән илдә, бүтән шәһәрдә аның бик артык кызыксындырмас. Кыйммәте булмаячак. Дөнья масштабына чыга алмый. Дөнья масштабында ул кызыклы булмас дип уйлыйм мин. Ул минем фикерем. Бәлки мин ялгышамдыр. Чөнки мин менә язганда нинди менә күп кырлы нәрсәләр минем алдымда торды. Ул әсәр безнең милләткә генә кызык булмасын дигән фикердә торды. Шул төрле нәрсәләр арасында. Минем операга килгән бөтен кеше дә ул операны, ул безнең татар телебезне, безнең татар музыкасын яратсын дигән планкада, фикердә торды минем алдымда. Чөнки менә опера тыңлый торган кешеләр, алар чагыштыра алалар. Минем аңлавымча, Резда ханым, опера сәнгате ул күбрәк интернациональ. Ул әлбәттә шулай дип әйтергә дә. Мәсәлән, анда килгән рус та, татар да, башка милләт вәкиле дә, без бит мәсәлән итальяннарны тыңлыйбыз, аларның оригиналында, шулай бит. Нәкъ шуның кебек килеп чыга бит инде. Татарча тыңлыйлар, оригиналда транскрипция белән үз телләрендә аңлап баралар. Мин шул дәрәҗәгә менергә тырыштым. Шундый максат куйдым. Чөнки менә без бит тыңлыйбыз Вердине, шул ук Чайковскийны, аларның телләрендә. Анда транскрипция әлбәттә бара итальян теленнән. Шулай ук минем музыка төрле милләтләргә аңлаешлы булсын дип мин теләгән идем. Тагын бер фикер бар, менә шундый Казанның Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында милли операларның, милли әсәрләрнең аз куелышында җырчыларга булган кытлык та сәбәпче дигән. Ягъни солистларның азлыгы белән аңлатылар. Сез нинди фикердә бу мәсьәләдә? Бу чыннан да шулаймы? Безнең опера театрында менә хәзер талантлы яшьләр бар. Ул һәр буында булган. Шул ук Хайдар белән Зилә Сунгатуллина, Венера Ганиева, Руслан Даминов, Айдар Фәйзрахманов та җырлады опера театрында озак еллар. Алар буыны да булды, бик көчле буын. Алар бик, минемчә, безнең җырчыларга тәэсир иткән буын. Хәзер дә, бүгенге көндә дә менә татар җырчылары бар. Артур Исламов, шулык Гөлнора Гатина, Венера Протасова, мин бөтенесен хәзер әйтә алмыйм. Филюс Кагиров минем Сөембикә операсында җырлый, бик шәп иттереп. Шулык Илһам Валиев, Шахил Алина җырлый. Ул Тукай партиясында өйрәнде. Аның үз сәбәпләре. Ягъни солистларга кытлык юк. Юк. Солистлар бик күп. Әмма ләкин шундый нәрсә бар. Хәзер бит дөнья бик ачылды. Совет заманда алар бетерәләр иде консерваториясын күбесенчә менә бездә Казанда, Мәскәүдә, Ленинградта, тагын бүтән шәһәрләргә безнең Россия буенча китәләр иде. Хәзер җырчылар аларны чикләп булмый. Безнең җырчылар эшли халыкара масштабта. Шул ук Альбина Шагимуратова. Әйтик, искиткеч матур тавышлы җырчы мин уйлыйм, ул бөек җырчы дип безнең татар милләтенең. Шул ук Венера Гемадиева, искиткеч матур тавышлы. Ул Мәскәүдә, бөтен Англиядә, төрле илләрдә ул эшли, аның контрактлары күп елларга уже язылган. Шул ук Аида Гарифуллина. Ул Венада эшли, әмма ләкин ул төрле илләрдә җырлый, төрле танылган шундый бөтен милләтләр җырчылары белән. Хәзер чикләп булмый. Шул ук безнең менә Рузаль Гатин, ул Италиядә эшли. Мин бик шатландым аны бер Вагапов концертында ул җырлады күптән түгел. Искиткеч матур булып ул ачылды. Ул менә Италиягә китеп, Мәскәүдә ниндидер партия җырлады ул барокко операсында. Мин бик шатландым, менә безнең татар җырчылары безнең Татарстанда гына түгел, безнең опера театрында гына түгел, алар төрле опера театрларында конкурентоспособный булып, үзләрен күрсәтә алалар, җырлыйлар. Резда ханым, менә
Ул шатланырга кирәк. Шатланырга Бездә кирәк. генә алар утырмыйлар. Безнең опера театрында төрле менә шундый театрларда җырлыйлар дип. Үз чорында композитор Бату Мулюков сезгә инфаркт аласыгыз килмәсә, опера язмагыз дигән киңәш биргән булган. Без беләбез, аның менә Сөембикә операсы сәхнәгә куелмый калган бит инде. Ул менә үзенең менә шушы тәҗрибәсеннән, ачы тәҗрибәсеннән чыгып әйтте микән сезгә бу сүзләрне? Шулай. Мин Бату абый белән бик дус идем. Ул соңгы елларны безнең композиторлар берлегенә бик артык йөрмидер. Кайбер композиторлар белән аралашадыр. Шулар арасында мин дә бар идем. Ул кайбер вакыт миңа телефон буенча ниндидер мәсьәләләр, ниндидер проблемалар булганда шалтыратадыр. Ничектер менә үзенең Сөембикә операсы өстендә эшләгәндә, ул бик үзенең сәламәтлеген шулай менә бозды. Ул миңа әйтәдер. Шулай бер шалтыратканда чынлап та шулай диде. Сез аны да каядыр ишетеп укып белгәнсез. Чынлап та ул шулай, аның сүзләре, ул менә сез әйткәнчә, концерт исполнениедә ул Сөембикә операсы куелды. Ул аны ишетте. Хор, солистлар анда җырлады. Белмим, Разия Үзбекова минемчә ул Сөембикәне җырлаган иде. Безнең җырчылар, шул заман җырчылары ул бит инде күптән булды. Менә сәхнәгә чыга алмады. Сәхнәгә чыга алмады. Анда төрле мәсьәләләр, бәлки музыкага да ниндидер сораулар булгандыр дип уйлыйм мин. Минем ул хәзер исемдә дә түгел, ул опера. Мин ул премьерада булдым. Бату абыйны мин кытладым сәхнә артына кереп. Ул бик канәгать иде, чөнки ул опера язу ул бит куелмаса да, сәхнәләштермәсә дә, ул концерт вариантында булса да, яңгыраса да, ул бик зур эш. Ул шундый бер периодны композиторның бик зур вакытын алган бик зур эш. Бик зур хезмәт ул. Менә бит заманында дип әйтгәндә шул ук Әнвәр Бакировның да Тукай операсы сәхнәләштерелмичә калаймы. Менә сез бит инде аларны күреп, белеп үскән кеше, иҗат иткән кеше. Сезнең иҗатка килсәк, сезнең менә Сөембикә операсы да, Шагыйрь мәхәббәте дә, Алтын Урда балеты да сәхнәләргә чыкты. Димәк, сезгә бу яктан бәхет елмайды дип әйтергә кирәкме? Сезгә каршылыклар булмадымы? Әллә инде бу безгә тыштан гына шулай күренәме? Бик җиңел итеп. Бәлки сезгә алай, мин әйтәм, сезгә генә шәхсән түгел, бөтен тамашачыларга алар шулай җиңел генә булып күренә, бәлки. Гомумән, менә шундый жанрларга алыну, әлбәттә ниндидер менә ирләрнең кыюлыгы кирәк. Ирләрдә күбесенчә булган. Чөнки менә без әйткән композиторлар, алар бит опера язмаган. Шулык бийек безнең София Губайдуллина, аның бер операсы да юк, бер балеты да юк. Шулык Александра Пахмутова, алар бүтән жанрларда эшләгән кешеләр. Кыюлык әлбәттә кирәк, чөнки монда бик күп нәрсәләр ничектер совпадать итәргә тиеш. Мин менә шул Бату абыйның сүзләренә ничектер мин бик уйлаган идем. Ул әйткәч, чынлап та мин озак еллар язмыйча да тордым. Әнвәр абыйның Тукай операсын мин тыңламадым, чөнки ул Худсовет аша опера театрында тыңланган нәрсә. Без яшь композиторлар ул вакытта идек. Біз анда булмадык, безне чакырмадылар, анда критиклар, профессорлар, ниндидер шундый белгечләр тыңлады. Алар, белмим, музыка турында бер нәрсә әйтә алмыйм. Кайбер арияларын Әнвәр абый пленумларга кертәдер. Шул ук ниндидер Тукай ариясынмы ишеткән бар, Зәйтүнә ариясын, минемчә, Клара Хайрудинова кайчандыр җырлаганы бар. Аерым.
Ну, айрым ариялардан ниндидер зур тәсир алып булмый, чөнки гомумән Тулайым күрмәгәч. Опера бит ул бик катлаулы жанр, анда хор да кирәк, оркестр кирәк, анда ариялар, дуэт, ниндидер триолар, ансамбльләр, алар бәйле булырга тиеш, аларның драматургиясе булырга тиеш, ниндидер югары нокталары, кульминациялары, төрле ничәдер картина, ничәдер акт, аларны бәйләргә кирәк. Ул бик зур шундый катлаулы организм. Аларны тулайынча мин тыңламач мин әйтә алмыйм. Резда ханым, менә Тукай иҗаты дигәндә безнең инде шагыйрьләребез дә, язучыларыбыз да, шул исәптән композиторларыбыз да аның иҗатына зур игътибар итәләр. Биографиясына да, аның эшчәнлегенә дә. Сез дә бик зур хөрмәт күрсәткән кешеләрнең берсе. Шул ук Тукай фильмына сезнең язылган әсәрегез бар. Шул ук алсак операгызны, шагыйрь мәхәббәтен, Тукайның симфоник поэма бар. Симфоник поэма, моңлы сазым, ялышмасам, Тукай әкиятләренә композициялар, көйләр яздыгыз, әйме? Мультфильмларга. Менә әлеге шагыйрьгә дип әйтик, Тукайга мөрәҗәгать итү. Нилектән килә сездә? Ни өчен мөрәҗәгать итәсез аңа? Мин Тукайны бик күп укыган бар, аның әсәрләрен әлбәттә, аның биографик, шундый аның биографиясе турында язым китаплар, һәм аның тормышы бик кыска булган бит. Материаллар әлбәттә бик күптә түгел. Аларны бөтенесен без беләбез. Шуңа күрә ул мине бик шаккатырды үзенең тирән фикерле, тирән мәгънәле иҗаты белән. Үзенең проза яисә шигъри әсәрләре белән. Аның ниндидер менә шундый үз фикерләрен туплаган төрле әсәрләрен укыгач, ул минем өчен бер неопознанный объект, бер йолдыз. Буй җитмәгән йолдыз, ачылмаган. Кайбер кешеләр әйтә, ул үз чорына туры килгән, үз урынын шул вакытта, шул урында, шул вакытта яулаган дип, менә шулай да дип әйтәләр, аңа повезло дип әйткән кешеләр дә бар. Ничектер менә шулай, мин килешмим. Ул әлбәттә чынлап та безнең милләтебезнең бер чиста шундый нуры дип мин уйлыйм. Ул минем өчен шундый кеше. Мин аны ничектер менә үз улым кебек, үз туганым кебек яратам мин ул шәхесне. Бер качан белмәсәм дә, бер качан күрмәсәм дә, мин аны ничектер менә шулай якын итәм. Күңелгә урын алган, яулаган. Ул минем шундый бик кадерле кеше. Мин аны күптән белә торган шундый кешеләр була бит, кайбер вакыт очратасың. Аны мәңгелек белгән кебек. Менә шундый шәхес ул минем өчен Тукай. Менә сезнең тагын бер фикерегез, гади тамашачы җитди музыканы авырлык белән кабул итә дигән стереотип яши. Әмма сез менә бу фикер белән бик килешеп бетмисез. Мин килешмим. Димәк, безнең бөтен тамашачы да югары сәнгать әсәрләрен яхшы кабул итә һәм дип аңлаумы бу? Беләсезме, нәрсә белән мин килешмим? Кайбер кешеләр, менә безнең халык аңламый, безнең татар, ул татарны түбән әйтү дип уйлыйм мин, безнең халыкны гомумән андый фикер. Безнең кешеләргә бәлки ниндидер белем җитеп бетми. Шуннан килә ул. Менә андый фикерләр. Әлбәттә, менә Венгрияны, Германияны, Финляндияны алсаң, анда бит музыкага ярату, музыканы белү, аңлашу, музыканы ничектер профессиональ яктан да алар бит ноталарны да өйрәтәләр. Кичкенә балаларга музыкаль тәрбия. Музыкаль тәрбия җитми безгә. Менә татар мәктәпләрендә дә хәтта әйтик, безнең менә бөтен Россия буйлап мәктәпләрдә, шундый общеобразовательный мәктәпләрдә андый тәрбия булса,
серьезный, теге җыр дәресләре түгел. Анда күбесе аннан ташлап та китә, яратмый да ул дәресләрне. Андый дәресләр булса, мин уйлыйм, җитди музыканы, катлаулы музыканы яратучы кешеләр күбрәк булыр иде дип, әлбәттә. Хәзердә, менә кайбер вакыт безнең авылдан килгән туганнар минем концертларга килгәннәре бар. Гади халык, авылда эшли торган гади туганнар. Симфоник концертларга килгәннәре бар. Чөнки, шулай туры киләләр иде, алар менә әткәй, әнкәй, бүген менә шундый концерт була, әйдәгез җыйнаулашып керик. Чөнки минем әткәйләр, алар менә Ирек мәйданында янәшә генә торалар иде. Аларны да шулай чакыралар иде. Алар начар тәэсир алмыйлар иде ул концертларыннан. Ягъни илһамланып ничектер аларга ошыйдырый ул андый концертлар. Алар ничектер горурланып чыгалар иде ул концертлардан. Мин уйлыйм, менә безнең халыкны күбрәк менә сеңдерергә кирәк андый җитди музыканы, белем бирергә кирәк, балаларны өйрәтергә кирәк. Бәлки күбрәк безнең композиторларда, музыкантларда булыр иде. Шулай булса, ничек аны оештырырга? Ул инде дәрәҗәле специалистлардан тора, безнең министрлыклардан, безнең хөкүмәттән тора. Ничек менә шулай итәргә? Кичкенәдән музыкаль тәрбия балаларны. Әлбәттә. Тагын бер идея безнең республикада, Казанда менә инде шактый вакыт очып йөри, татар музыкаль драма театрын булдыру. Инде аны бер ара Тинчурин театры базасында да булдырга ниятләп караганнар иде. Сез ничек уйлыйсыз? Менә музыкаль театр безнең татарга дип әйтик, безнең Казанга, безнең Татарстанга, безнең халыкка ул ни дәрәҗәдә кирәк, ни дәрәҗәдә аңа ихтыяҗ бар һәм ул театрны эшләтер өчен бездә репертуар җитәрлекме? Бәлки кирәктәдер ул андый театр. Репертуар мәсьәләсенә килсәк, әлбәттә репертуар шикле әлегә. Тагын яңа театр, ул бит бюджетлар, ниләр, бюрократик структура тагын килә. Белмим, менә мин уйлыйм, бәлки консерватория каршында ниндидер менә консерваторияның айырым, менә бар Петербургта, мин беләм, андый театр Петербург консерваториясында, Мәскәү консерваториясында. Төрле консерваторияларда бар андый, менә безнең опера студиясы бар. Анда Әлфия Запарова оештыра, менә ел сайын ниндидер спектакльләрне куялар, алар менә Түләк белән Сыслу, Нәҗип Җиһановның куйдылар, Низамовның Кара Пулатын, Алтын Казанын куйдылар, тагын нәрсә, Башмагымны куйдылар. Минемчә, менә консерватория базасында ниндидер структура булса, ул, менә шул театрмы, нәрсәме ул, белмим, ул ничек аталарга тиеш. Андый нәрсә булса, материаль яктан безнең хөкүмәт белән шундый поддержка булса, костюмнар, декорациялар, ниндидер заллар аларга биреп, безнең театрларда, булган театрларда, бәлки шул ук Тинчурин опера театрында кайбер әсәрләрен куярга, бәлки шуннан башларга кирәктер дип. Ягъни әле сезнең фикер, бүгенге көндә стационар ниндидер зур театр ачып, эш башлаудан мәгънә әле юк, зур мәгънә юк. Мин зур мәгънә анда күрмим. Мин уйлыйм, нәрсәдәндер башларга кирәк. Менә шуннан булган нәрсәгә таянып. Эксперимент ясарга кирәк. Аннары инде ул ничектер менә ул рамкаларга сыймаса, инде ул үз-үзеннән килеп чыгыр, мин уйлыйм андый нәрсә. Бәлки бу хәзер менә театр кирәк, бәлки яшьләр шул хәтле күбәйде, алар дәртләнеп нитеп йөриләрдер. Шулай дип тә уйлыйм бер вакыт. Резда ханым, менә безнең татарда шундый бер әйтем бар, бер казанга ике тәкә башы сыймый диләр. Сезнең гаиләдә ирле хатынлы ике композитор.
Ие. Бер Бар туп иде. астында яшисез бар иде. Менә ул ничек булды? Ул иҗат мәсьәләсендә ике менә шундый шәхеснең тандемы. Без 20 елдан артык бергә яшәдек һәм безнең бергә булуыбыз әлбәттә безнең музыка бәйләде. Аның музыкасы миңа тәэсир биреп, бик зур тәэсир биреп, минем музыканы ул яратып, без шулай безнең музыкаль семья иде. Без бер-беребезнең иң беренче, иң кайнар критиклар идек. Иң шундый критиковать иткән кешеләр без идек бер-беребезнең музыканы. Ниндидер киңәшләр биреп, бер-беребезгә шундый поддержка биреп. Менә ул минем өчен бик файдалы булды. Менә шул ук опера язганда ул минем ике операмны, бер операмны, икенче әсәр балетны тыңлады Олег. Олег Любивец минем ирем. Анымның исемен әйтеп китик. Сөембикәне ул тыңлый алмады, әлбәттә инде. Ул миңа күп әсәрләр илһамландырып тыңлатадыр ие. Ягъни сез бер-берегезгә менә шундый иҗади көч биреп яшәгән бар. Иҗади көч биреп яшәдек без бер-беребезгә. Ул менә берничә проектлар ясады Япония, Америка һәм Испания өчен зур проектлар. Иң зурысы Америка өчен. Ул анда эшләгәндә, хәтта ул командировка алып Казанга кайтты, минем белән кайбер нәрсәләрне киңәшеп, мин аңа ярдәм иттем технический мәсьәләләрдә, профессиональ мәсьәләләрдә, техник ягыннан. Әлбәттә, без киңәшеп яшәдек. Бер нинди эшкә без тотынмыйдыр, киңәшмичә. Киңәшлеш таркалмас. Ул кайбер минем җырларымны оркестровка ясап, инструменталь әсәрләргә әверелдерде. Ул эшләде актив Рөстәм Үтей оркестры белән. Аңа үзенең әсәрләрендә иҗат итте, һәм минекен дә алар өчен менә шулай обрабатывать итеп, эшкәртеп, нитеп яңгыратты. Шундый нәрсәләрдә булды. Аранжировкалар кайбер вакыт ясыйдыр. Ул миңа биргән заказларга, спектакльләргә кайбер вакыт. Менә шулай. Андый ярдәме дә булды. Без бик тату иҗат ягыннан бик тату идек. Резда ханым, Көнләшмичә. Ул шатланып, менә шагыйрь мәхәббәтендә хәтта яшьләр чыкты аның күзеннән. Шул хәтле тетрәндергеч тәэсир аңа минем музыка бирде. Резда ханым, без инде шундый зур эчтәлекле әңгәмә белән тапшыруыбызның инде ахырына да якынлашабыз. Әмма ләкин бер соравым бар. Менә бәлки кыска гына әйтеп бирсез, татар профессиональ музыкасының киләчәген сез ничек күрәсез? Әлбәттә, менә безнең милләт булганда, безнең татар профессиональ музыка булыр дип мин уйлыйм. Әз килсәләр дә, безнең яшь композиторлар, яшь буын композиторлары бар. Алар үзләренең иҗатын хәзер менә күрсәтә башладылар. Тырышалар үзенчә. Аларга әлбәттә ниндидер ярдәм кирәк. Безнең хөкүмәттән ярдәм. Алар тырыша иҗат иткән әсәрләрне тыңлатырга кирәк. Шул ук менә опера театры ягыннан, безнең бүтән театрлар ягыннан ярдәм кирәк. Аларны чакырсыннар иде. Аларга курыкмыйча ниндидер менә зур эшләр тапшырсыннар иде. Шуны мин уйлыйм. Безнең менә симфоник оркестр бар, Сладковский җитәкчелегендә. Безнең Рөстәм Абязов оркестры бар, Анна Гулишамбарова оркестры бар. Менә дигән музыкантлар. Безнең хәзер менә алар өчен алай карасак, безгә караганда мөмкинлекләре күбрәк. Безнең менә буынга караганда. Ие.
Анда әле безне худсоветлар кисәләр иде, кайбер вакыт теге радиода утыра торган бик шундый җитди критиклар. Ягъни иҗади иреклек күбрәк Иреклек бар. Хәзер мөмкинлекләр дә бар. Без шикләнәдек, ул вакытта безнең Казан белән иң зур булса инде Мәскәүгә чыгу бик зур дәрәҗә иде. Хәзер бөтен дөнья ачылды безнең композиторларга. Ачылды дөнья. Хәзер андый заказлар да бар. Мин уйлыйм, мөмкинчелек бар үзенең иҗатын күрсәтергә яшьләргә. Әлбәттә, теге матди як ул гел булды. Менә безнең татар композиторларына карата гына түгел, ул менә теге бүтән илләр композиторлар арасында ул күптән бар иде ул нәрсә. Ул гомерләр буе бар иде. Бүтән җиргә хас проблема. Бу бүтән композиторларга хас проблема. Мин уйлыйм, бар мөмкинлек. Мин ышанам, аларның таланты булса, безнең татар музыкасы әле үзен күрсәтер дип. Рәхмәт, Резида ханым, бик зур рәхмәт сезгә эштәлекле әңгәмәгез өчен. Сезгә инде иң мөһиме сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Үзегезнең матур көйләрегез, матур әсәрләрегез белән безнең халкыбызны, тамашачыларыбызны озак еллар дәвамында сөендергә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.